Кичкенәдән өйрәттеләр. Әгәр дә инде сиңа начарлык эшләгәннәр икән, яхшылык белән җавап кайтар дип. Мөхәммәд пайгамбарның да әйткән сүзләре бар, таш белән атсалар, аш белән җавап кайтар дип. Ләкин бүгенге тормышта барысы да без уйлаганча гына бармый һәм җиңел генә түгел. Безгә начарлык эшләделәр, без бер яхшылык эшләдек. Тагын начарлык эшләделәр, тагын яхшылык эшлибез. Һәм инде үзебездән үзебез дөрес микән безнең гамәлләребез дип уйлана башлыйбыз һәм шикләнә башлыйбыз. Һәм менә шушы хакта чираттагы җырым Расих Шамский сүзләре Айдар Тимербаев кие Ташка аш. Аш белән ат, диде әти, таш белән атканнарга. Тырыштым әти дөньяны, син әйткәнчә аңларга. Син әйткәнчә аңларга. Аш бирәсе килми башның, 40 җирдән тишелгәч. Аш биргән сайын таш ява. Нишлим әткәй бир киңәш. Аш бирәсе килми башның, 40 җирдән тишелгәч. Аш биргән сайын таш ява. Нишлим әткәй бир киңәш. Әткәй, әткәй, гомеремдә күп аттылар миңа таш. Тишелмәгән җире сирәк, түсен генә газиз баш. Түсен генә газиз баш. Аш бирәсе килми башның, 40 җирдән тишелгәч. Аш биргән сайын таш ява. Нишлим әткәй бир киңәш. Аш бирәсе килми башның, 40 җирдән тишелгәч. Аш биргән сайын таш ява. Нишлим әткәй бир киңәш. Кулымда икмәк булса, икенчесе ярамда. Тагын кыйныйлар очратып, аш бирергә барганда. Аш бирергә барганда. Күтәрергә кыен икән, башкаеңны бер игәч. Аш биргән сайын таш ява. Нишлим әткәй бир киңәш. Күтәрергә кыен икән, башкаеңны бер игәч. Аш биргән сайын таш ява. Нишлим әткәй бир киңәш. Аш биргән сайын таш ява. Нишлим әткәй бир киңәш.